главная наша с вами задача, тот призыв, который сделал президент Республики Татарстан в своем послании, это впервые такое прозвучало, год языков и согласия в республике, мы, конечно, должны наполнить конкретными делами. Туган тел елын уздыру эшендә районнар, мәктәпләр төрле оешмалардан активлык көтәләр. Беренче тәкъдимнәр Татарстан Халыклары Ассамблеясыннан. Казанның Меңеллык паркында этнопарк булдыру, фестивальләрне арттыру, төрле төбәкләрдән рәссам язучыларны чакырып чаралар үткәрү, халыклар бердәмлеген саклауга зур өлеш кертүчеләргә күкрәк билгесе булдыру. Тагын бер тәкъдим Кабан яки Казансу буенда 1000 кешелек хорны җырлату, төрле милләттән булучылар Россия, Татарстан һәм башка халыкларның гимннарын җырлаячак. Шундый проектлар безне берләштерә. Бүгенге киңәшмәне видеоэлемтәшә барлык районнар тыңлый. Безнең хөкүмәтебез менә бу киләчәк елга үзенең аерым программасын финанс яктан да, матди яктан да ярдәм итәргә карар кабул итәрләр. Яңа формалар эзләп, читтән утырып эшләүне, интернет аркылы эшләүләребезне, аралашуларыбызны без күз алдында тотып, менә халык белән киләсе елга да шулай бергәләп эшләргә планнарыбызны кырдык. Бу чаралар кулга-кул тотынышы бузармы, онлайн мәйдандамы эпидемиологик хәлгә бәйле булачак, быелгы тәҗрибә бар инде. Яхшы останың эш кораллары күп була. Шуңа күрә эш коралының берсеннән дә баш тартмаячакбыз. Бу эшкә Татарстан Халыклары Ассамблеясының яңа ачылган вәкиллекләре дә кушылачак. Бүген аларны Зәй, Баулы, Аксубай, Питрәч, Кайбышта ачу карары кабул ителде. Бер ай эчендә Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының оештыру комитеты төзелеп, 2 айдан эш планы расланырга тиеш. Халыктан тәкъдимнәр әле кабул ителә. Гөлнас Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.